Князь, Султан, имам, хәзрәт рольсыз тормаган ул. Аны үз исеме белән атаудан бигрәк Әлмәндәр улы дип тә йөртәләр. Чөнки Әлдермештән Әлмәндәр спектаклендә ул тудырган образ Искәндәр күпләр хәтерендә. Сүзебез Ирек Бахман турында. Бу атнада татар дөньясы аны югалтты. Дистәләрчә яңа образ тудырган, кабатланмас рольләр башкарган, гадиллеге, ихласлыгы белән тамашачыны җәлеп иткән кеше. Ирек Бахман «Адымнар» программасында да үз эзен калдырды. Дөресрәге тавышын. Программаның анимацион герое Шымбай Ирек ага Бахман тавышы белән сөйләшә. Итәгатьле, халыкчан булып калыр ул безнең күңелләрдә. Менә ул Ирек абыйның спектакльгә әзерләнгәндә грим сала торган өстәле. Менә аның монда дуслары белән төшкән фотолар калган. Фотосурәтләр, хатирәләр. Театрдагы грим бүлмәсендә Ирек Бахманның шәхси өстәле буш. Бүлмәдәшләре, сәхнәдәшләренә ул хәзер портреты аша гына карап тора. Ирек абый ул безнең театрыбызның яраткан аксакалы иде. Без ничә ел буе шушы бер бүлмәдә аның белән шушы бер гримерканы бергә бүлешеп, шунда яшәдек, эшләдек. Култаягына таянып, шул култаяк белән ишеккә шакып, я егетләр керергә мөмкинме дип килеп керер иде дә ул менә шулай шаяра, көлә спектакль хәзерләнер иде. Театрда аны хөрмәт итмәгән кеше юк диделәр безгә. Һәрберсенең күңелендә калган Ирек абый Бахман итәгатьле, пөхтә, шаян кеше иде диләр. Татарстанның халык артисты Наилә Гәрәева белән сабакташлар да әле алар. Күп уйнады башта Ирек, бик әйбәт уйнады. Әмма ләкин әлбәттә бөтенләй тулысынча үзенең мөмкинлекләрен куллана белә алмады, булдыра алмады. Театрда артисттан тормый бит инде. Менә күрәсең шулай төзелгән булгандыр инде, бәлки репертуармы, нәрсәме. Аның ул моңлы кеше иде. Аның гаҗәеп җырлый торган матур тавышы бар иде. Күрәсең, режиссерлар аңарда җыр моңнан бигрәк кабатланмас харизмны күреп ала. Ирек Бахман тудырган образлар онытылмый торганнардан. Авырайтмас микән әтәй. Тот менә тот. Атам кошкаш авырайтма. Юкка гына Ирек Бахманны Әлмәндәр улы дип атамыйлар. Чөнки ул бу легендар спектакльдә баш геройның улы Искәндәрне уйнады. Аның сузып кына «әти» диюе үзен тора. Тамашачы бик яратадыр инде аны. Ул чыгу белән кул чабалар иде. Нәрсә белән менә ул аерылып торадыр, гадиллеге белән. Театрсыз яши алмыйм дия торган булган хезмәттәшләренә моны ул телевидение эфирында да әйтте. Әлбәттә театрдан аерыласы килми. Вакыт килеп җитә, бәлки миңа җиткәндер дә инде, яшь бик күп бит инде. Ләкин әле менә хәл бар, әйбәт. Әле мин сөйләгәнне аңлыйсыңдыр, сөйләшкәнне. Сөйләргә тел бар әле әйбәт. Шуңа күрә әле көч барда эшлисе килә. Ирек Бахман уйнаган спектакльләр Академия театрының иң карала торган, ягъни халык күпләп йөри торган спектакльләргә әйләнә. Сәхнәгә чыгуга ук тамашачы аңа кул чаба башлый. Бабайлар чуагындагы җәүдәткә аеруча гашыйгалар. Исәнме күршекәем? Исәнме күрше. Күз алдыңа китерәсеңме? Мин ниһаять ашыш ясадым бит. Чынлап. Бүген иртән онығым үш пишмаклар пешергән. Әле бүген иртән уянып киттем дә кинәт кенә сине юк дип күз алдына китердем. Йөрәгем өзелеп төшәрдәй булды. Үземне үзем кыйнап ташлардай булдым. Халима, син бит минем ашышым. Мин бит сине 40 ел яратканны беләсеңме соң? Ирек Бахманның сәхнәдәге рольләре күп, ә сәхнәдән тыш тормышында ул бик моңлы кеше була. Моны сәхнәдәшләре кат-кат әйтә. Аның яраткан җыры Зату дигән җыры халык ки. Шуны җырлата үзе сорап, җылый. Рәшид апаны затканнан соң бигрәк тә сорап җырлата торган булды. Шуны җырлыйсың, ул тыңлый рәхәтләнеп, күзеннән яшьләр ага, аннары яшьләрен сөртә әйтә. Эй, бер тыңларга жары инде дип куяшлай иттереп менә. Шундый шаян кеше иде. Килгән саен исәнләшкән саен ул нәрсәдә булса шаярып әйтә торган иде. Бернәрсә шамаса инде шаярып кына «Ну-ка, дуй отсюда» дип әйтә ул шаярып. Я аның таягы бар иде шундый трост инде. Шуның белән шаярып дуңгызмай дип, шулай дуңгызмай дип
Театрдан Ирек Бахман китү белән тагын бер тарих бите ябылды. Әйтерсең, алар үзе белән тулы бер шыр халыкчанлык, табигыйлекне алып китә. Фәйрүзә Мәҗитова, Наил Абдуллин, Казан телерадиокомпаниясе. Адымнарны сез